Мәдәният өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләр авылда яшәүчеләрнең, бигрәк тә яшьләрнең буш вакытын файдалы итеп үткәрүдә, аларны күңел бушлыгыннан, чарасызлыктан кайтарып калуда төп роль уйныйлар. Концертлар һәм үзешчән сәнгать түгәрәгендә катнашучыларның иҗади эшчәнлеге, яшь талантлар чыгышы, һәр төрле кичәләр, барлык бәйрәмнәр һәм күңел ачу чаралары үткәрү авылда яшәүчеләрнең рухи тормышын байыта. Аларда халык иҗатына карата кызыксыну уята. Булар барысы да авыл мәдәният йортларының, китапханә, музей, кинотеатр хезмәткәрләренең тынгысызлыгы нәтиҗәсендә ирешелә. Кызганычка каршы, пандемия мәдәният тормышына да зур үзгәрешләр кертте. Күпчелек мәдәни чараларны онлайн форматка күчерде. Күп масса халык белән эшләү тукталып, халык белән интернет аша тыгыз бәйләнештә эшләргә өйрәтте. Барлык чаралар социаль челтәрдә даими куелып, күрсәтелеп барылды. Онлайн формат булуына карамастан, ел дәвамында мәдәният өлкәсендә күләмле ремонт эшләре башкарылды. Якташларыбыз төрле төбәк-ара Русия республика күләмендә үткән чараларда актив катнашып, бик күп призлы, мактаулы исемнәр алуга ирештеләр, диде шушы көннәрдә район мәдәният йортында үткән отчет җыелышында. Төп доклад белән чыгыш ясаучы район мәдәният бүлеге учреждениесе начальнигы Рөстәм Әхмәдиев. Ремонт эшләренә килгәндә без республика буенча һәм район акчасы белән 14 миллионга якын ремонт эшләрен бардык. Бу инде безнең 11 клубта ремонт эшләнде, исә 41.6%-ка килгәндә инде клублар охватын алдык күләмендә. Безнең инде яратып алган күптән барган программа поддержки местных инициатив бик зур ярдәм күрсәтә. Бу безнең республиканский программа инде узган елда без Үрмәт клубында тәрзәләрне алыштырып һәм электр челтәрләрен районнан эшләдек. Моның инде бәясе 1,350 меңнән артты. Лаешты клубында тәрзәләр һәм ишекләр система отоплениесен капитальный ремонт эшләдек. Краснояр клубында үзебезнең капитальный ремонт кровли эшләдек. Юлдаш клубына килгәндә инде безнең система отопления вопрослар бар, тәрзә, ишек вопросларын капитальный ремонт эшләдек. Сингран клубын алганда түбә вопросы бик җайсыз, уңайсыз торады. Һәм дә ишекләр, электр вопросларын шиштек. Сүлте клубына килгәндә инде Сүлте клубы өчен районнан сүтеп җыйдык дисәм дә ялгыш булмас, районнан ремонт эшләдек. Марий Мәнәүс клубына килгәндә капитальный ремонт кровли эшләдек. Һәм дә инде безгә бик зур ярдәмче булып килә инде бу сферада реальные дела вопросы бит инде. Реальные дела узган елда 11 клубта ярдәм алдык без. Монда инде безнең Дөмәй клубы, Марий Мәнәүс клубы һәм Бишкурай клубы территориясында ремонт эшләдек. Ләбән, Сингран, Тәҗәй, Краснояр, Юлдаш клублары, Тыпай, Янтуган, Красный Октябрь клубларында 1,6 күләмендә безгә акча ярдәм бирделәр инде. И безгә сөенеч булып тора тоже депутатский наказ. Быел инде безнең Сүлте клубы, Бәхетле клубыбызга дип әйтәм инде 600 меңгә театральный креслолар үзебезгә алдык. Безнең горурлыгыбыз булып тора инде Андреевка клубына килгәндә бит инде районнан бу клубны сүтеп җыйдык дисәк тә була, бөтен мебельләрне яңартып һәм библиотекасын алдык. Монда инде без ремонт эшенә килгәндә 18 миллион проект культура буенча акча кайтарттык. Һәм дә инде на укрепление материальной базы бу инде безнең мебель һәм китаплар алдык, 7 миллионнан артык акча тоттык. Һәм дә әйтеп үтәргә кирәк, доступный среда буенча миллиондан артык акча безнең кайтты, үзебезнең мәгатьтә центральный районный библиотеканы. Безнең районыбызның горурлыгы булып тора, бу көндә ябалакта бит инде бу клубны сүтеп, районнан клубны бастырып төзеп куйдык. Монда 300 урын булачак безнең клубыбыз. Бу көндә инде шушы пуска наладный эшләребез бара, инде эш бетте безнең анда. Моның күләмен алганда инде 35 миллионга якын акча тотылганда. Төп чыгышны район мәдәният йорты директоры Рәис Хәбибов, кинотеатр директоры Озамат Минхажев, Арсай, Иске Күктау авыл мәдәният йортларының мәдәни чараларны оештыручылар Гөлнара Исламова белән Раушания Набиева тулыландырды. Җыелышта район советы секретаре Игорь Никифоров, Илеш районы буенча Башкорт Корылтайы башкарма комитеты рәисе Илшат Сибагатуллин катнашты. Бер төркем алдынгылар тәбрикләнеп, бүләкләнде.
Әйе, мәдәният, китапхана, музей, кинотеатр хезмәткәрләренең эше тынгысыз һәм иҗади эзләнүләр таләп итә. Алар киләчәктә дә район тормышы уртасында булып, ил эшләренең ялын оештыру, халык иҗадын үстерү юнәлешендә армый-талмый бар көчләрен салып эшләрләр дип ышанып калабыз.